Эфирда яңалыклар вакыты, студияда Алсу Нуриева, исәнмесез? Бүгенге чыгарылышның төп темалары. Язгы ташу көчле булырмы? Халык борчыла, коткаручылар әзерләнә. Куркыныч, әгәр дә если дә менә шулай сулар ныграк булып китә башласа, всё, дип әйткән сүз була. Кайнар ризык һәм җылы караш. Мохтаҗларга бушлай кайнар ризык тарату пункты үз эшчәнлеген дәвам итә. Мин бик довольна, бик зур рәхмәт, бик тәмле саталар. Дүрт саның түгел, акылың камил булсын. Азнакайда елның беренче туган сабыйларын тәбрикләделәр. Әкрен булышып, бергәләшеп, шулай иттереп, гаиләне корыйбыз инде. Яшибез. Яшибез. Аллага шөкер. Гадәттәгечә дүшәмбе иртәсе башкарма комитетында узган шәһәр күләм киңәшмәдән башланды. Узган атнага нәтиҗә чыгарылды, яңа атнага бурычлар куелды. Лина Хәсәншина дәвам итә. Во-первых, следующая неделя у нас будет ознаменована самым ключевым событием этого полугодия. Район башлыгы бу атнада ярты еллыкның иң төп һәм зур вакыйгаларының берсе илебез президентын сайлау узачагын искәртте. 15 мартта иртәнге 8 сәгатьтән сайлау участоклары ачылачак һәм 17 март кичке сәгать 8-га кадәр эшләячәк. Тимур Нугуманов сайлау участоклары буенча җаваплыларга барлык саклык чараларының һәм сайлау комиссиясе эше өчен кирәк булган ресурсларның тәэмин ителешен тикшерергә йөкләде. Коллеги, за все избирательные участки Коллегалар, барлык сайлау участоклары өчен шәхсән җавап бирәбез, шәхси рәвештә һәм аларның эшен контрольдә тотабыз. Сезнең белән безнең бурыч максималь сыйфатлы эшне тәэмин итү. максимально качественную работу. Көн кадагында район территориясендә һәм авыл җирлекләрендә язгы ташуга каршы чаралар эшен оештыру, атнага куелган планнар арасында юл өслеге сыйфатын тикшереп тору, юлларда зур чокырлар барлыкка килүен булдырмау. По городу опасных ям, опасных Шәһәр буенча куркыныч чокырлар булырга тиеш түгел, алар яз ахырына кадәр бик зурга әйләнәчәк, ә моңа юл куярга ярамый. Шуңа күрә бөтен шәһәр буенча эш алып барылырга тиеш. Зинһар, бу мәсьәләгә игътибар итегез һәм кирәк булса бу эшне көчәйтегез. по всему городу. Пожалуйста, внимание на это обратите и при необходимости нужно эту работу усилить. Присаживайтесь. Район башлыгы Тимур Нугуманов гомум шәһәр киңәшмәсе вакытында районның экология һәм төзекләндерү департаменты, шулай ук контроль органнарына сугбаятлар мәсьәләсе буенча сәнәгать предприятиеләрендә профилактик чаралар үткәрергә кушты. Лина Хәсәншина, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты Луч Әлмәт компаниясе. Татарстанда бу кыш тарихка күп карлы булып кирип калачак. Шулай булгач, язда су ташу ихтимал бар. Әлмәт халкы бу хакта үз борчылуларын белдерә. Урсала микрорайонында 2012 елгы су басуны искә алалар. Кешеләргә су басудан куркырга кирәкме һәм мөлкәтләрен саклар өчен нәрсә эшләргә? Безнең төшерү төркеме шуны ачыкларга тырышты. Куркыныч, әгәр дә если дә менә шулай сулар ныграк булып китә башласа, всё, дип әйткән сүз була. Урсала микрорайоны халкы карның күп явуына бердә шат түгел. Алар 2012 елда хәлләр кабатланырга мөмкин дип борчыла. Ул вакытта һава торышы кешеләргә каршы уйный. Температура -20-дән +20-гә кадәр тәүлек эчендә диярлек үзгәрә. 202 йорт су басу зонасында кала. Коткаручылар билгеләгән суның максималь дәрәҗәсе 340 см-га җитә. Язгы ташуның булу-булмавы күп төрле факторлардан тора. Һәм аларның берсе температура. Мин хәзерге вакытта Зей урамында урнашкан җир кишәрлегенең бакчасында торам. Кар минем тезгә җитә. Әгәр температура озак вакыт дәвамында плюс торса, бу кар тиз җибиячәк һәм су басу булырга мөмкин. Шулай ук мөһим факторлар кар катламының биеклеге һәм җирнең туңу тирәнлеге. Язгы су ташу сезонында Әлмәт гадәттән тыш хәлләр министрлыгы хезмәткәрләре даими рәвештә Дала-Зәй елгасында су дәрәҗәсен күзәтәләр. Контроль көнгә бер тапкыр башкарыла. Әгәр су дәрәҗәсе кискен артса, күрсәткечне күзәтү ешрак булачак. Су басу ситуациясен белгечләр быел киеренке дип атый. Без катастрофик су басуны көтмибез, әмма хәл киеренке булачак. Быелгы зур күләмдәге явым-төшем кая да булса эреп китәргә тиеш. Татарстанның көньяк-көнчыгышындагы бердән-бер су артериясе ул Дала-Зәй елгасы. Су басарга мөмкин булган урыннар Тойсуган авылы, Түбән Мактама, Тихоновка, Рус Акташы һәм Түбән Абдул авылы. Шулай ук Әлмәтнең 2 микрорайоны Иске Әлмәт һәм Урсала. Белгечләр халыкка үз мөлкәтен саклау буенча кисәтү чаралары күрергә киңәштә.
Первым мероприятием это то, что в погребах или где-то... Иң беренче эш итеп, базда булган әйберләрне куркынычсызрак урыннарга күчерергә кирәк. Алдагы елларда да баз һәм ишегалды территорияләрен су баскан икән, һичшиксез ул бу ел монда кабатланачак. Бу кешеләргә алдан әзерләнергә кирәк. Однозначно будет, это никуда не деться. Этим людям надо заранее уже готовиться. Шулай ук эргән су агып китсен өчен су агызу каналларын ачу мөһим. Коткаручылар һәм синоптиклар киләсе атнада кискен җылыту көтәргә кирәкми дип тынычландыра. Моннан тыш балалар һәм яшүсмерләр белән кисәтү эшләре алып барыла. Аларны кар һәм боз өргән чорда сулыкларга керү куркыныч булуы турында кисәтәләр. Язгы чорда боз өри башлый һәм ныклыгын югалта. Төнге салкында ул әле зур булмаган йөкләнешкә түзәргә мөмкин, әмма көндез җылына. Шуңа да елга өсләрен каплаган боз шактый калын күренсә дә, эрегән сулар аркасында кеше авырлыгын күтәрә алмый. Язгы боз көзге һәм кышкы чордагыдан нык аерыла. Әгәр көзге боз кеше авырлыгы астында чатнап ярылса, язгы чорда ул хәвеф турында кисәтеп тормый, боткага әйләнә һәм аңа басып кинәт суга төшеп китү мөмкинлеге бар. Гадәттән тыш хәл була калганда үзегезне тыныч тотыгыз һәм 112 телефоны аша бердәм дежур диспетчерлык хезмәтенә шалтыратыгыз. Район башлыгы Тимур Нагуманов кеше приютының эшчәнлеген карады. Исегезгә төшерәбез. Бу мохтаҗларга бушлай кайнар ризык тарату рәвешендә ярдәм итүгә юнәлдерелгән проект. Әлбәттә, ул 3 атнадан артык үз эшчәнлеген алып бара. Тимур Нагуманов приютның эшен бәяләде һәм ярдәмгә мохтаҗ әлмәтләр белән әңгәмә үткәрде. Тулырак алдагы минутларда. Мин бик довольна, бик зур рәхмәт, бик тәмле саталар. Сония Фазлыяхметова приютка килүчеләрнең берсе. Ул Шевченко урамындагы йортта яши. Көн саен диярлек мохтаҗларга бирелә торган кайнар ризыкны алырга килә. Ипи дә бирәләр, куймак бирәләр, билина, каша бирәләр. Конфет та була, пряник бирәләр, бик тәмле саталар, бик зур рәхмәт. Көненә ярдәм пункты 80 порцияга кадәр төшке аш өләшә. Шулай ук сәламәтлекләре буенча үзләре килә алмаган кешеләргә өйләренә ризык җибәрәләр. Киләчәктә алар өчен ризыкны алып баруны оештырырга да планлаштыралар. Аларга ярдәм итәргә кирәк, конечно, ширлеләргә. Бар шундыйлар беркем дә аларны белми. Кирип хәлендә белүчеләр юк. Менә Зөфәр безнең хәзер шул списокларын җыеп бирә. Әлхәмдүлиллаһ, ул уже аларга илтә башлады. Менә уже адресын язып алабыз, и аларга үзе кертеп чыга. Үзем кертәм, таратып бирәм. Бу пунктның төп хезмәте җенесенә, милләтенә һәм яшенә карамыйча барлык мохтаҗларга кайнар ризык бирү. Ул бушка бирелә. Һәм оештыручылар әйтүе буенча инде бүген әлеге пунктның функцияләрен арттыру өстендә эш алып барыла. Приютта һәр кешегә индивидуаль подход табырга тырышалар. Мохтаҗлар анкеталар тутыргач, аларның ризыкка, киемгә, төн кунарга урынга, медицина ярдәменә яки эшкә урнашуга ихтыяҗларын билгелиләр. Кайнар линия булдыру буенча да эш алып барыла. Будет горячая линия. То есть по этой горячей линии люди будут... Кайнар линия булачак. Киләчәктә бу кайнар линия буенча кешеләр шалтыратып, шушы подъездда шундый кеше бар дип әйтә алачаклар. Без аны алып китәчәкбез, юындырабыз, киемнәр, төн куну урыны бирәчәкбез һәм тиз арада эштә тәкъдим итәргә тырышачакбыз. В будущем будем предоставлять и работу. Тимур Нагуманов кеше приюты хезмәткәрләренә игелекле эшләре өчен рәхмәт белдерде һәм бу проектның ризык белән генә түгел, ә кешеләргә нормаль тормышка кайтырга ярдәм итүен билгеләп үтте. Мы будем обязательно поддерживать, помогать. Без һичшиксез ярдәм итәчәкбез, чөнки биредәге урын туклану нуктасы гына түгел, бу катлаулы хәлгә эләккән кешеләр белән эшләү, аларны социализацияләү, тормышка яраклаштыру һәм гадәти форматка кайтаруда ярдәм. Алар берникадәр вакыттан соң монда килмәсеннәр, үзләрен үзләре тәэмин итә алсыннар өчен зур эш башкарыла. Мондый эштә җәмәгатьчелекнең битараф булмавы бик мөһим. Оештыручы егетләргә зур рәхмәт. Это, конечно, здесь вот очень важно увлечение общественности, ребята именно это делают. Спасибо им огромное. Киләчәктә оештыручылар шәһәрнең башка җирләрендә дә мохтаҗлар өчен тагын берничә ярдәм ноктасы ачарга планлаштыралар. Ел сайын март айында район җитәкчелеге тарафыннан елның беренче туган сабыйларын тәбрикләү Азнакай районында матур гадәткә әверелде. Быел исә 24 бала тәбрикләнде. Гаиләләр катнашындагы тантаналы чараны безнең төшерү төркемендә күреп кайтты. Ел санына карап районыбызда аваз сарган сабыйларны тәбрикләү тантанасы матур традиция әйләнде. Быел 24-нче ел булгач 24 баланы без бүгенге көндә тәбриклибез. Гаилә дигәч, безнең күз алдына әти-әни һәм гаиләнең дәвамчылары булган балалар килеп баса. Бәйрәм залында тәүге сабыйларын алып кайткан яшь парларда, инде 4-нче һәм 5-нче балаларын алып кайткан тәҗрибәле әти-әниләр дә бар. Аларны котларга район җитәкчелеге, ЗАГС бүлеге хезмәткәрләре, гаилә парларының эш урыннарыннан вәкилләр дә килгән.
Бүгенге күркәм шара районда һәр елның март айында үткәрелә. Әлеге мизгелләрдә гаиләләргә бүләкләр өләшү тантанасы бара. Кечкенә Альмира, Илнур һәм Луиза Зәйдуллиннар гаиләсендә 5нче сабый булып дөньяга аваз сала. Аңа әле 1 ай гына. Бәхетле гаиләдә тагын 3 кыз һәм 1 ул тәрбияләнә. Без Зәйдуллиннар гаиләсе, минем исемем Луиза, тормыш иптәшем Илнур, улы кызыбыз Айлита. Ул бүген юк, студент кызыбыз. Улыбыз Әмир, Әминә, Айлина, Альмира. Улы балабыз уже укый. Аны җибәрдек без Питерга. Малай 9нчы класста менә шорт-трекка да йөри. Булай постоянно заняты, өйдә генә кайтып кына килә, булышып тора постоянно. Улы кызларыбыз да тоже молодцы, әкрен генә булышып, бергәләшеп, шулай иттереп гаиләне корыйбыз инде. Яшибез. Яшибез. Аллага шөкер. Зәйдуллиннар гаиләсе район күләмендә уза торган бәйгеләрдә дә актив катнаша. Балалар төрле түгәрәкләрдә үз сәләтләрен үстерәләр. Мин шорт-трек белән шуның мин 9 класста укыйм. И ручейки, и птицы в небе с весной спешат поздравить вас. Пусть будет в этот день весенний, у вас отличное настроение. Тәбрикләү тантанасы гаилә елына багышлап оештырылган. Район башлыгы Марсель Шайдуллин сүзләренчә, район үсешендә күп балалы тату гаиләләрнең роле зур. Төрле чаралар үткәрәбез, алар белән матур очрашулар үткәрәбез, аларга аңлатабыз, өйрәтәбез, ничек балаларны тәрбияләргә, ничек аларны өйрәтергә, тәрбия бирергә, ничек укырга өйрәтергә, ул инде безнең бурычыбыз. Шуңа күрә ел дәврендә бик күп шундый чаралар үтә. Әниләр белән очрашуларыбыз бик күп балалы гаиләләребезгә аерым игътибар безнең. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Әкбаров, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Әбүгөлмәнең татар мәдәният йортында яраткан әниләр, әбиләр, апалар һәм барлык хатын-кызлар өчен музыкаль котлаулар яңгырады. Халыкара хатын-кызлар көне алдыннан биредә зур бәйрәм концерты булып узды. Концерт залы язгы кәеф, елмаю һәм тамашачыларның шатлыгы белән тулы. 8 март алдыннан татар мәдәният үзәгендә сөйкемле хатын-кызлар өчен зур концерт оештырганнар. Шуңа да тамашачы залында күпчелек гүзәл затлар, ә сәхнәдә ир-егетләр. Алар хатын-кызларга назлы сүзләрдән торган чәчәк бәйләмнәре бүләк итә. Соңгы вакытта бик сирәк очрашабыз. Концертлар сирәгәйде. Шуңа карамастан без инде бу бәйрәмдә сезне тәбриклибез. Читләп узарга берничек тә ярамый. Шуңа күрә сезгә исәнлекләр, саулыклар теләп, шушы концерт программабызда тәкъдим итәбез. Хади Такташ та әйткән бит, ана бөек исем. Нәрсә җитә ана булуга? Хатын-кызның бөтен матурлыгы, бөтен күрке ана булуда. Чыннан да шушы матур язгы көннәрнең иң беренче башланган көннәрендә әниләрне, хатын-кызларны зурлау бик күркәм чара һәм без дә бик рәхәтләнеп, әлеге чарага әзерләнеп, хатын-кызларыбызны бүген улыларга, зурларга җыенабыз. Аларга хәерле гомерләр, бәхетләр теләп, матур язлар килүен теләп калабыз. Бу көнне бер генә хатын-кызда игътибарсыз калмады. Хәтта сөйләшергә бик яратмаучы ир-егетләр дә сүзләргә юмарт иде. Изге теләкләр теләде, яратканнарына бүләкләр һәм чәчәкләр бүләк итте. Кадерле хатын-кызларыбыз, сезне 8 март бәйрәме белән котлыйм. Исәнлек, саулык, тазалык, бәхетләр телим. Бу көнне залда хөкем сөргән иҗади атмосфера язның килүен туюны бүләк итте. Җырлар, биюләр дөньядагы иң яхшы, иң матур, иң гүзәл хатын-кызлар, әниләр хөрмәтенә яңгырады. Айгөл Шәрәфиева, Зирәк Сәйдкулов, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Спорт темаларына. Бу көннәрдә Мираспорт комплексында Кёкусинкай буенча шәһәр беренчелеге узды. Каратеның кумите һәм каты бүлегендә узган ярышларда 200дән артык калабызның Сейкен карате клубы спортчысы катнаша. Барлык яшь категорияләр спортчылары җиңүгә омтылыш, көч һәм кыюлык күрсәтә. Иң нәтиҗәлеләр кубок, медаль һәм диплом белән бүләкләнә. Ә иң мөһиме 19-22 апрельдә Казанда узачак Бөтен Россия чемпионатында катнашуга юллама ата. Яз башында калабызда хәрби спорт ориентлашуы буенча да ярыш үтте. Яшенә карап катнашчылар билгеле сондагы контроль пунктларын узды. Барлыгы 120 катнашчы өчен 15 контроль пункты оештырылган иде.
4-9 март күнләрендә Пензада 2008-2009 елы яшүсмерләр арасында бокс буенча Идел буе федераль округы беренчелеге узды. Турнирда 185 иң яхшы спортчы катнашты. Ярышларның бронза призеры калабызның 16-нчы мәктәп укучысы Роман Манукян булды. Спортчы югары категорияле тренерлар Раджив Низамиев һәм Сергей Бормотов җитәкчелегендә шөгыльләнә. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, яңалыклар чыгарылышының туры трансляциясын сез ВКонтакте социаль шилтәренә кереп, Лучи Әлмәт төркемендә сәгать 2:07-дә карый аласыз. Безнең иң кызыклы сюжетларыбыз да рәсми аккаунтларыбызда урнаштырыла. Сәламәт булыгыз һәм безнең белән калыгыз. Бүгенге чыгарылышта шулар иде. Мин Алсу Нуриева һәм монтаж операторы Динар Гайнетдинова сезнең белән сау булашабыз. Исән-имин булыгыз.